Дамир әфәнде, менә бит инде тиздән май азагында Рәфис Кашаповның кулга алынуына 5 ай була. Менә без инде иректәге кешеләр, кайвакыт инде менә шундый уйлар килә. Ни өчен кулга алулар бара булып тора? Бу хакта уйланганыгыз бармы? Бу урыс дәүләтендә бер вакытта да дөреслек булмады. Чөнки алар бүгенге көндә безнең татар халкын баскынчылыкта мәңгегә калдырырга, мәңгегә тотарга уйлыйлар. Ә безнең Рафис ул чын патриот, чын мөселман, чын татар җегете. Аны бернинди судта, бернинди төрмәләрдә сындыра алмаячак. Ул безнең чын татар батыры. Без аны бер вакытта да читкә какмаячакбыз, аны һәр вакыт яклаячакбыз. Әле бу пикетлар аның башы гына, башы гына. Киләчәктә халкыбызны күтәреп, зур митинглар, зур җыеннар җыярчакбыз. Урысның бу законсыз законсыз э, кыланулары ул татар халкында, мөселман халкында зур канәгатьсезлек тудыра. Аны беркем дә алай эшли алмый, значит. Аның бер генә гаебе дә юк. Э, э, үзебезнең татар халкы алдында да, Рәсәй халкы алдында да. Бу законсыз дип атыйм мин моны. Законсыз. Ул чыгарылырга тиеш. Чыгарылырга тиеш. Моны утырткан кешеләрнең үзләрен төрмәгә тыгарга кирәк, үзләрен утыртырга кирәк. Менә шул вакытта да дөреслек булыр. Сердюков, Путинның беренче заместителе, бүгенге көндә дә иректә йөри. Дәүләт башында утыра торган генерал-полковниклар төрмәдә саклап торган бөтен алар значит, өчәр дүртәр миллиард урлыйлар. Бүгенге вакытта значит, менә бу кешеләр белән значит, дәүләт башында торган Путин нәрсә эшли? Чөнки алар аның хезмәтчеләре, аның сүзе менә бу. Моның барысына да илдә булган шундый тәртипсезлек Путиннән тора. Путиннән, Путин гаепле. Ул хаксызлык белән бәйләнгән, ул һәр вакытта аны күзәтү астында, бу бәйсезлек белән бәйләнгән. Иншалла, без алар ул Кашапов турында аның хезмәте ул менә Чечен белән сугыш барган вакытта ул КАМАЗга төяп бөтен мал-мөлкәтен, ризыкларны төяп барды, гуманитарный помощь белән барды ул беренче башлап. Аның аның хезмәте бик зур халык өчен. Башка милләтләр өчен дә халыкка аның хезмәте бик зур аны. Аның хезмәте бер вакытта да кимеми, сүнми, һәр вакытта аны халык өчен ул рәхмәтле кеше булды. Они ведь знают, что они даже не знают, что в прошлой войне и татары погибали, и русские погибали. Но сегодня у русских школы есть, у татар школ нет, они ее не знают. У русских телевидение есть, у татар нет, и они их не знают, потому что они им ничего не говорят. Они совершенно лишены информации. И вот они не знают, какими мыслями выходит татарка, татарин по этой земле. Она обливается горькой такой печалью о том, как эта вот страна